Сәлем минем нәни дусларым. Күктән елмайып яз кояшы карый, җирне җылыта, яшел үләннәр шытып чыга, табигатьне яңгыратып, моңга күмеп кышлар сайрый. Табигатыбыз ямләнә, сүзебез күбәя, телебез тәмләнә. Бүген Гөлфия апа белән канатлы дусларыбыз кышлар турында матур итеп сөйләргә өйрәник. Табигатыбыз җанлана дибез. Ничек була соң ул? Әллә табигать бии, җырлый башлыймы? Юк. Табигать моңга тула. Кышлар кайта, алар өздереп сайрый башлыйлар. Бу кышка карыйк әле. Менә аның томшыгы. Ул томшыгы белән корт чүплей, балаларын ашата. Бу канатлары. Кыш оча, кыш канат кага, кыш канат җилпи. Бу каурыйлары. Әйдәле бүген күчмә кышлар турында сөйләшик. Көз көне салкын булгач алар җылы якларга күчеп китәләр. Ә яз көне туган якларына кире әйләнеп кайталар. Иң беренче кара каргалар кайта. Кара карга кардан бара. Яле, син дә кабатла. Кара карга. Аннан тургайлар кайта. Тургай кояшка, күккә омтылып оча. Кояш артыннан киткән тургай дип аталган бик матур хикәя бар. Тургай очканда сайрый торган кышта әле. Мондый кышлар бик сирәк. Язны сыерчыклар алып килә дип тә әйтәләр. Без сыерчык оялары ясыйбыз. Өй түрендә, бакчада, тал чыбык кунашада сыерчык канат кага. Яз килүгә шатлана. Бергәләп кабатлыйк әле. Сыерчык яз алып килә. Сыерчык канат кага. Сыерчыкларның канатлары шәмәхә һәм яшькелт төсләрдә була. Кыйгач канатлы карлыгачлар турында сөйләшик әле. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын оя итте минем сөйгән карлыгачым, дип язган бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай. Карлыгачлар ояларын кыяларга, өй кыйыкларына ясыйлар. Карлыгачның түше аксыл була, ә койрыгы икегә аерылып тора. Ул шул кадәр уйнаклап, кызык итеп оча, ул шулай бүҗәк тота. Әйдә бергәләп кабатлыйк әле. Кыйгач канатлы кош, карлыгачның түше аксыл була. Карлыгач канат кага. Күктә тезелеп, каңгылдашып очкан кошларны күргәнең бармы? Булар киек казлар. Алар шул кадәр матур итеп тезелеп, юл ясап очалар. Хозурланып карап торасың. Әйдәле, кабатла. Киек казлар тезелешеп очалар. Афәрин. Төнлә күккә карасаң, киек каз юлына охшаган юл күрерсең. Бу йолдызлар тезмәсе. Ул да киек каз сукмагы күбек. Киек казларны без кыр казлары дип тә атыйбыз. Кыр үрдәкләре дә кайта безгә. Алар да шулай тезелешеп очалар. Шулай күкне кышалар. Ой, былбылым, вай былбылым, Агыйделнең камышы таң алдыннан шүт-шүт килә. Сандугачлар тавышы. Әйе, кичен, төнлә, таң атканда гына өздереп сайраучы бу кошны сандугач дип атыйлар. Аны икенче төрле былбыл дип тә әйтәләр әле. Әйдә, кабатлыйк. Сандугач өздереп сайрый. Былбыл. Таң атканда сайраучы кош. Жылы яктан кайта. Таңда сайрый. Калын урманда гел кичкә каршы ишетелә бер кошның моңлы тавышы. Кек-күк, кек-күк, кек-күк. Бу күке шулай кычкыра. Вакытны саный диләр әле аны. Күкеләр дә яз көне кайталар. Алар урманны кырудан саклый. Иң күп кортларны күкеләр ашый. Әйдә кабатлыйк. Күке тавышы. Күке урманны саклый. Афәрин дустым. Кар сулары аккан чакта, тезелешеп җылы яктан торналар кайттылар безгә. Канат кактылар безгә.
Торналар бик матур кошлар. Әйдәле, алар турында да әйтеп карыйк. Торналар тезелешеп очалар. Торналар бик матур кошлар. Кадерле дустым, без бүген дәрестә күчмә кошлар турында сөйләштек. Син хәзер туган телеңдә матур итеп, тәмле итеп кошлар турында да сөйли беләсең. Телең тәмле булса, тормышың ямьле булыр.